Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мин бәхетле гаиләм белән район бәйгесендә үрнәк гаиләләрне билгеләделәр. Әлбәттә, иремне дә, балаларны да җыеп бетерү кыен булса да, тырыштык. Җиренә җиткезергә тырыштык. Баллы традицияләр. Гатауллиннар гаиләсе 60 елдан артык умартачылык белән шөгыльләнә. Кортлар мәшәй матрас белән җылкыла, менә балаларга яз көне җылылык кирәк аларга. Ревизия ясыйбыз хар. Изге Шишмә бәйрәме Ямаш авылында бөек җиңүгә багышланган чара узды. Ул безнең киң, матур һәм бөек илебезнең матур җырлары белән аны данлый. Әлмәт юл шелтәренең 2025 елда капиталь ремонт ясарга планлаштырылган участоклары билгеләнде. Хәзерге вакытта исемлектә 50дән артык объект. Список ел дәвамында тулыланачак. Аның белән сез безнең телеграм-каналыбызда таныша аласыз. Шәһәр администрациясе билгеләп үткәнчә, бу төзекләндерүләр соңгы вакытта үткәрелә торган юллар ремонтлау арасыннан иң масштаблысы. Юлларның гомуми озынлыгы быел 35 километрдан артык тәшкил итәчәк. Моннан тыш агымдагы елда тормыш өчен инфраструктура милли проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Аның кысаларында региональ әһәмияттәге юлларның гомуми озынлыгы 18 километрдан артык булган 5 участогына капиталь ремонт ясау планлаштырыла. Узган атнада Инҗе бөртеге 47-нче балалар бакчасында мин бәхетле гаиләм белән муниципаль бәйгесенең яңаклау этабы узды. Анда Әлмәтнең шәһәр һәм авыл балалар бакчаларыннан 6 гаилә катнашты. Бәйге гаилә кыйммәтләре тәрбиясенә юнәлдерелгән. Сез бүген монда килеп катнашкансыз икән, барыгыз да җиңүчеләр булырсыз, Алла бирсә. Уңышлар. Катнашучыларны район мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Сирина Җиһаншина сәламләде. Ул гаилә традицияләрен саклау һәм үстерүнең буыннар арасындагы бәйләнешнең мөһимлеген ассызыклады. Бәйге Әлмәттә менә инде 20 елдан артык уза. Анда катнашучы гаиләләр үсеп килүче буын өчен үрнәк. Безнең гаиләбез бик тату һәм без бергә вакытны үткәрергә яратабыз. Хәзер экранга түзләрне төшергә тәкъдим итәбез. Бәйгедә һәр гаилә үзе белән таныштырды. Хобби-клуб этабында кызыксынуларын, кунак өстәле артында аш-су осталыкларын күрсәтергә тырышты. Бәйгедә хезмәттәшебез Лейсан Галиева гаиләсе дә катнашты. Алар 50нче Лейсан балалар бакчасын тәкъдим итте. Игенчеләрнең әһәмиятен ассызыклап, калмактан икмәк салу рецептын күрсәтте. Балаларга туган ил кадерен аңлатып, этапны ватанны саклаучылар көне белән бәйләргә булдылар. Хәзердә безнең абыйларыбыз, җирләребез, туганнарыбыз, якташларыбыз алгы сызыкта хезмәт иткәндә, алар да бәлки окопларда ятканда идекәем дип, шушы бер телемне генә кабып карыйсы иде дип йөгереп яталар. Тәкъдим иткән иҗат номерларында ватанпәрвәрлеккә аерым игътибар бирелде. Балаларны тарихыбыздагы мөһим вакыйгалар белән таныштырып, Чапаев, Ленин һәм Әҗәлли кебек легендар шәхесләр турында җыр өзекләр яңгырады. Әлбәттә, бөек җиңүнең 80 еллыгын билгеләгән дәвердә тынычлык бүләк иткән бабайларын да искә алдылар. Салют сиңа, Муса Җәлил, салют киңәш буыннан. Рапорт тапшырырга сиңа безнең гаилә җыелган. Инҗе бөртеге балалар бакчасын 3 балалы Файрушиннар гаиләсе тәкъдим итте. Алар төрле чараларда актив катнаша, әмма гаиләләре белән бергә бәйгедә катнашу алар өчен беренче мәртәбә. Әшһәду анна Мухаммад Расулуллаһ. Әшһәду анна Мухаммад Расулуллаһ. Әлеге конкурска без бик төпләп әзерләнергә тырыштык. Әлбәттә, иремне дә, балаларны да җыеп бетерү кыен булса да, тырыштык. Җиренә җиткезергә тырыштык, җыелыштык, номерлар әзерләдек, репетициялар булды һәм бик күңелле булды. Әлеге бәйрәм безнең гаиләне дә берләштерә, яңа гаиләләр белән таныштыра. Бик күңелле үтте. Барлык катнашучыларның чыгышларын бәйләгәннән соң жюри әгъзалары Мутавировлар гаиләсен җиңүгә лаек дип тапты. Кайсы гаиләгә карама һәрберсендә дә ниндидер бер
өзінің мотор гадәтләре бар. Менә шуңа мин инде бик сөендем. Һәм без инде үзебезнең идарабызда шулай ук шундый бәйрәмнәр үткәрәчәкбез. Төрле милләт гаиләләрен чакырачакбыз. 20 май бүтін дөнья бал кыртлары көне. Шуның айдан безнең төшерү төркеме Әлмәт районы Шорлама авылында яшәүче умартачылар гаиләсе нәсел дәвамчылары белән күрешеп, аралашып кайтты. Гатаулиннар гаиләсенең умартачылык белән эш итү стажы 60 елдан артык. Шарламада яшәүче Радик Гатаулин умартачылык һөнәрен бәләкәй чактан ук күреп үсә һәм дәвам итә. Бүген аның карамагында 15ләп уям. Әлеге гаилә һөнәренә Радик Атлас улы тормыш иптәшен, балаларын кияүендә кызыктырган. Башта мин үзем бик куркайдым. Менә яши өйрәндем. Ну да, син бит. Башта Килен булып килгәч кенә күрдем портны. Килен булып килгәч кенә беренче тапкыр умарта карага чыгасыңмы диләр инде миңа. Мәрхүм әти белән әни Радик әйдә умарта карага чыгабыз диләр инде. Әйдәгез, мин дә чыгам. Икесе дә авылда туып үскән Радик белән Гөлнара эштән курка торганнардан түгел. Яратып тәрбияләгән үзләре кебек үк хезмәт сөючән кортларына да бал җыю өчен барлык шартларны тудырганнар. Умарталарны ике яклап та чәчәкле агачлар урап алган. Бер кашык бал алу өчен көн дәвамында 200ләп бал корты эшли, ди Радик Гатаулин. Кортлар мәшәй матрас белән җылкыла менә. Табаларга яз көне җылылып кирәк аларга. Ревизия ясыйбыз хар. Яшәү умартаны карыйбыз. Гатаулиннар гаиләсенең хуҗалыгы, умартачылыкның уңышлы серләре турында тулырак 29 май көнне Чистое будущее тапшыруында 19 сәгать 40 минутта карый алачаксыз. Алсу Ахмаджанова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакойда тәмле Казан 2025 исемле муниципаль бәйге узды. Шәһәрнең беренче мәктәбе базасында үткәрелгән фестивальдә 5-11 сыйныф укучыларыннан торган 8 команда көч сынашты. Кулинар бәйрәмдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Муниципаль бәйге берничә этаптан торды. Беренчесе визит карточкасы. Егетләр, фестиваль хәзерләргә кирәк. Командабыз уялды, капитаныбыз Петюк. Давайте командир. Тутагыз егетләр, әйдәгез тоташлыгыз. Әкә, бәкә, кыек, сәкә, син, кал, мин төшәм. Вот и командир. Әлеге чара милли ашларның күп төрлелеген пропагандалау, популярлаштыру һәм саклау, милли ризыкларны куллану культурасын арттыру, мәктәп укучыларының кулинар һәм креатив сәләтләрен ачу максатларыннан үткәрелде. Төп оештыручылар районның иҗтимагый советы, мәгариф идарәсе, хатын-кызлар советы. Төнесе бик иҗади итеп әзерләнгәннәр. Биюләр белән һәм 80 еллыкны да бөтен конкурсның этапларында чагылдырды инде. Визиткада да, аларның кулинарный книжкаларында да һәм даже менә шушы сервировкада да 80 ел дигән тема. Бүген балалар үз милләтләрен күрсәтәләр, әйбәт үз милләт киемнәрен кигәннәр, үз милләт халкының суларын, милләт ризыгын күрсәтәләр. Бик сөйнем, олар үзләре әниләре белән пешердек дип җавап бирәләр һәм шул милләт ашларының рецептларын яттан сөйләп, безгә инде үзләренең белгәннәрен күрсәттеләр. Рәхмәт аларга. Бик сөйнеп карадык. Елдан-ел бу конкурс инде үзенең дәрәҗәсен арттыра. Фестиваль кысаларында укучылар бер милли ризыкны тәкъдир иттеләр. Командалар тарафыннан бизәлгән табыннарда иҗади якын килү, идея байлыгы күзгә чалына. Бәйгенең шарты буенча табыннар әзерләгәндә бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган тема ачылырга тиеш. Менә игътибар итсәк, Сарлы урта мәктәбеннән килгән команда аны бик ачып сала. Менә шундый прәнникләр әзерләп килгәннәр алар һәм табынның темасын ачуга безгә Әдилә ярдәм итә. Әдилә сөйләп кит әле, нәрсәләр белән килдегез? Безнең өстәлдә солдат боткасы бар, кәбестә, бәрәңге һәм бик тәмле үләннәр. Иң мөһиме ул безнең кара ипи суган белән. Тимер савыт саба безнең көч-куәт һәм җылылык символ булып тора. Күңелле бутерброд, этикет конкурсларына да һәр команда креатив якын килгән. Соңыннан жюри карары буенча нәтиҗәләр ясалды.
Üçüncü урын Актүбә бистәсенең 3-нче мәктәбе командасына бирелде. Урманай авылы мәктәбеннән килгән тәмле казанлылар 2-нче урынны яулады. Азнакай шәһәренең 5-нче мәктәбе 1-нче урынга лаек булды. Гран-при шәһәрнең 1-нче мәктәбе командасына тапшырылды. Алар Мимино рестораны хуҗасыннан мастер-классларда катнашу мөмкинлеге дә алды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Ямаш авылы территориясендә Изге Виталий хөрмәтенә төзелә торган чиркәү территориясендә Ватан сакчылар истәлегенә яшелләндерү акциясе узды. Биредә Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий руханилар, авыл халкын, якын тирә авыл башлыклары, Ватан сагында хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган якташларыбызның әниләре катнашты. Әлеге очрашу бер яктан авыл төзеклегенә бер адым булса, икенче яктан бөек җиңүне бүләк иткән якташларыбыз бүгенге Ватан сакчыларын искә алуга күркәм бер сәбәп ди чараны оештыручылар. Шул ук көнне Ямашның күпләргә таныш булган Изге чишмәсе буенда концерт программасы да булды. Аны Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышладылар. Ямаш авылы җирлегендә урнашкан Изге чишмә әлмәтлеләр өчен күптән таныш урын. Биредән һәр вакыт ниндидер йолалар да уздырыла, аның суын да шәһәр халкы яратып куллана. Һәм менә 2нче ел рәттән инде биредә чишмә буенда дигән күңелле концерт программасы да уза. Ул безнең киң, матур һәм бөек илебезнең матур җырлары белән аны данлый. Бәйрәмдә күрше авыл башлыклары, ирекле ярдәмчеләр, Әлмәт православие гимназиясе укучылары, Ямаш рус атташы авылы фольклор ансамбльләре, авыл халкы катнашты. Концерт программасын шулай ук Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий да карады. Ул кунакларны сәламләп, бу очрашуларның бердәмлеккә, шулай ук бөек җиңүне бүләк иткән ил каһарманнарын искә алырга сәбәп булуын билгеләп үтте. Вспоминаем 80 лет победы в Великой Отечественной войне, песнопениями, стихами, поздравлениями. Это память, которая никогда не исчезнет в нашем сердце. Чишмә буендагы бу очрашу беренчесе түгел, шуңа күрә күпләр программаның буласын алдан белеп килгән һәм рәхәт ял оештыручыларга рәхмәтләрен юллый, үз кичерешләре белән уртаклаша. Очень красиво, приятно слушать все это вот. Я сама участница славянки, ну вот сегодня не пришлось выступить с ними. Это вообще прекрасный праздник. Радость, счастье, красоту, природа отличная, всегда все рядом. Очень приятно туда ходить каждый год и участвовать тоже, приветствовать всех зрителей. Бәйрәм территориясендә кул эшләнмәләр ярминкәсе дә оештырылды. Анда Әлмәт һәм Уфа шәһәрләреннән осталар һәм һөнәрчеләр килгән иде. Рәдифә Нугманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Нефтче мәдәният йортында Аргентина тангысы кичәсе булды. Аны әлмәтлеләр һәм шәһәрбез кунаклары «Притяжение музыки» 5-нче халыкара фестиваль кысаларында күрә алды. Соло танго оркестра Мәскәүнең иң абруйлы классик концерт залларында үз концерт абонементлары булган бердән-бер танго коллективы. Әлмәт сәхнәсендә ул беренче кабат чыгыш ясый. Рояль, скрипка, контрабас һәм бандонеон уен коралларында уйнаучы музыкантлар иң дәртле, хисле жанрларның берсе булган танго тарихы һәм бүгенгесе белән таныштыра. Нам всем нравится музыка аргентинского танго, и вот Безнең барыбызга да Аргентина тангосы музыкасы ошый. Төрлебез төрле җирдә уйнаучы музыкантлар берләшеп 15 ел элек шундый коллективка әверелдек. Август аенда безгә 15 яшь тулачак. Из предыдущего состава тоже ребята. Мы раньше играли в разных коллективах, тоже аргентинское танго, и потом 15 лет назад уже, вот в августе нам будет 15 лет коллективу, вот уже 15 лет назад объединились как бы вот из разных составов, решили создать вот этот коллектив совместно с нашим продюсером.
Ансамбльдә яңгыраучы бандонеон кул гармуннары гаиләсенә булган музыка коралы. Инглиз концертинасы нигезендә 1840 елда Генрих Банд тарафыннан төзелә. Аны башта Германиядәге чиркәүләрдә рухи музыка башкару өчен кулланалар. 19 гасыр ахырында Аргентинага килгәч, танго оркестрлары составына керә. Нәкъ менә бандонеон ярдәмендә Аргентина тангосы музыкасы аерым яңгыраш ала ди белгечләр. Программаның айрым бизәге 2023 елгы Россия чемпионнары Екатерина Цыброва һәм Валентин Бабков чыгышы булды. Биюче пар танго биюнең классик вариантында башкарды, импровизациягә дә урын бирде. Притяжение музыка халыкара фестивале әлбәттә 5-нче тапкыр уза. Ул бездә Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Бу елда фестивальгә шулай ук Росмолодежь һәм мәдәни инициативалар президент фондында теләктәшлек белдерә. Фестивальнең чираттагы кунаклары Алексей Черемизовның джаз триосы һәм Башкортстанның халык уен коралы милли оркестры булачак. Пригласили трио Черемизова, он приезжал в прошлом году к нам квартетом, в этот раз трио, и у нас была турецкая певица, а в этот раз итальянский певец джазовый, Фабио Порре. И четвертый, заключительный, это концерт Национального оркестра народных инструментов Республики Башкортостан, у них есть шоу-программа, и также будет несколько номеров, где они выступают совместно с нашим проектом ABM Project, с нашими ребятами. Вот такая программа фестиваля общая. Рәдифә Нуманова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.